Тәрбия темасын башлаган идек, үткән вакытларда караган идек, дини тәрбия. Әлбәттә, дини тәрбия иң мөһиме, ләкин бу гына безгә җитми. Һәм без карыйбыз бүген дөньяви тәрбия турында да. Мин беренче әйтеп китәргә кирәк тәрбиянең мөһимлеге турында гомумән. Без аңа җиңел карыйбыз. Бүген безнең балаларыбыз бәләкәй. Бүген алар безгә карата безгә карата мохтаҗ. Чөнки алар күңелләре белән сизәләр, башлары белән аңлыйлар, бәләкәй булсалар да, алар аны үзләре үзләрен кайгырта алмыйлар. Шуңа күрә бала-чага әти-әнисенә тартыла, сүзен тыңлый, тыңларга тырыша ким дигәндә. Шуңа күрә бу мөмкинчелектән без файдаланып калырга тиеш, чөнки тора-бара алар үзләре зур кешегә әйләнә, киресенчә, алар көчле кешегә, куәтле кешегә әйләнә һәм тора-бара без киресенчә зәгыйфь кешегә әйләнәбез. Һәм инде без үзебез аларга карата балалар, балалар кебек үзебезне тота башлаячакбыз. Кемдер бәлки тотадыр, ә яшь кеше әле уйламый андый хәл килеп җитәчәген, ләкин ул шундыйга әйләнә. Олы кеше шулай ук әйләнә мохтаҗ кешегә һәм инде үзенең балалары аның каравына мохтаҗга әйләнә. Аңардан өмет итә, балаларыннан нәрсәдер. Шуңа күрә үзебез куәтле чагында, үзебез акыллы, ачык акыллы чагында, үзебезнең әле мөмкинчелеге бар чагында без былтырдан хәтле кирәкле дәрәҗә тәрбия бирергә тиеш. Ни өчен? Мөселманнар өчен бу бигрәк тә мөһим. Чөнки без яшибез мөселман илендә түгел. Әгәр дә без үзебез мөселман балалар, балаларыбызга мөселман дини тәрбия бирмәсәк һәм дини тәрбиягә нигезләнгән дөньяви тәрбия бирмәсәк, алар әлбәттә дини тәрбия ала, тәрбия алачаклар. Һәм безнең киләчәк буыныбыз бар шундый булып барлыкка килергә мөмкин. Без үзебезгә табарга мөмкин булмаска булырга мөмкин кайда барырга намаз укырга. Чөнки әгәр дә мөселманнар киләсе буында мөселманнар булмаса, мәчетләр булырмы юкмы, ул әле бик ихтилафлы мәсьәлә. Шуңа күрә үзебезне бу балаларны га тәрбия бирү аркылы без үз үзебезне кайгыртабыз һәм динебезне кайгыртабыз. Шуңа күрә вакытны монда инде чамалап кына түгел, иң күп вакытны без сарыф итәргә тиеш, чөнки без кайгыртабыз үзебезнең киләчәгебезне, җәмгыятебезнең, динебезнең һәм үзебезнең, шәхси үзебезнең киләчәгебезне кайгыртабыз. Дөньяви тәрбиягә килгәндә, уйларга була, дөньяви тәрбия кара-каршы дини тәрбиягә, ләкин асылда ул юк. Без сөйлибез дөньяви тәрбия турында, дингә нигезләнгән. Һәм дини тәрбия иң мөһиме безнең инде үткән вакытларда күп тапкыр кабатланган кебек, без җиткерергә тиеш балаларыбызга, якыннарыбызга һәм һәр ир-ат үзенең якындагыларына ул көтүче, һәр көтүче үзенең көтүе өчен җаваплы. Шуңа күрә без җиткерергә тиеш. Әгъузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Иннад-дина иннад-дина индаллаһил ислам. Бу Гыймран сүрәсендә килә, 19 аять. Бу без җиткерергә тиешле информация. Аллаһ Тәгалә каршында бер генә хак дин бар, ул ислам. Шуңа күрә без үзебез, үзебезнең динебездә шикләнергә тиеш түгел. Ничектер бер якка, икенче якка талпынып, бүген исламда, иртәгә икенче диндә безгә ошап китәргә мөмкин. Ул алай булырга тиеш түгел. Безнең иманыбыз камил булырга тиеш. Без чын күңелдән үзебез иманлы булсак, шундый рәвештә тәрбияләргә тиеш балаларыбызны да. Бер хак кына дин бар икәнен, бүтән диннәрне эзләргә кирәк түгел икәнен һәм шул дингә туры китереп тормышны алып барырга өйрәтергә тиеш балаларыбызны. Һәм дөньяви тәрбия ул каршы килми, чөнки бу дөнья, гомумән ул ахиратның беренче этапы дип әйтергә кирәк. Бу дөньядагы гамәлләребезгә карап, безнең ахиратта урыныбыз билгеләнә. Шуңа күрә харакәтүл ахират, әлбәттә, мәңгелек, ахиратның дәрәҗәсе күпкә зур, ләкин бу дөньяда, әгәр дә без җиңел карасак, мисал өчен, дога гына кылып та утырырга була, ләкин Керәбез мәл булса, генә без бу гамәлләребез белән генә ахирәттә җәннәткә, ул әле билгесез, Аллаһның рәхмәте белән генә. Һәм бу дөньяны Аллаһ Тәгалә яраткан безгә сынау өчен. Алда әйтеп киткән аяттагы кебек, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Инна җәгална ма галәл арди зинатан лаха линаблуахум әйюхум әхсану гамәла. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөньяны яраттым сезне сынар өчен. Аллаһ Тәгалә яраткан сынар өчен. Әгәр дә бу сынаулардан без качып йөрсәк, ул безнең өчен хәерле булмый. Чөнки без сынауларны үтмәгән килеп чыгабыз, аларны үтүдән качып йөргән булабыз. Һәм инде ул хәдисләрдә дә хәдисләр белән дә куәтләнә. Куәтләнә, Коръән инде куәт белән мохтаҗ түгел, өстәлә дип әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең илчесенең күп хәдисләре бар, шуларның берсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кешеләрнең кешедә кеше өчен. Башка кешеләр арасында яшәп, аларның кыерсытуларына сабырлык кылып, аларның шул тәртипсезлегенә сабыр кылып яшәү хәерлерәк, алардан аерылып яшәргә яшәгәнгә караганда. Чөнки бу күпкә кыенрак. Ә менә бу кешеләр белән яшәргә, яшәвебезнең рәвеше нинди булуы, ул бездән тора һәм безнең тәрбиядән тора. Әгәр дә кеше сөйләшә белми икән, кешеләр белән үзен тота белми икән, Бу дөньяда аңарга күп кенә ишекләр булырга мөмкин, бөтен ишекләр дә ябылырга мөмкин. Әгәр дә тәрбиясе бар икән кешенең, ул кешеләр белән сөйләшә белә, кешеләр белән үз үзен тота белә, аның өчен күп ишекләр ачылырга мөмкин. Бу тәрбиядән тора. Һәм шуңа күрә без телибез икән балаларыбызга ниндидер яхшылык, без аның тәрбиясе белән шөгыльләнергә, без аны иң беренче рәт тиеш кешеләр белән сөйләшергә, кешеләр арасында үзен тотырга. Һәм иң яхшы бүләге инде әтисенең, алда әйткәнчә, әтисенең яхшы бүләге ул баласына биргән тәрбия. Һәм Аллаһ Тәгалә бу дөньяны, бу җирне яраткан кешеләр өчен бу дөньяны һәм бу дөньядагы җирне Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Хуаллази җәгалә ләкумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулю мин ризқи ва иләйхин нушур. Бу Тәбәрәк сүрәсендә 15 нче аятта килә. Кем ул? Кем ул Аллаһ? Ул Аллаһ Тәгалә, ул яраткан җирне, яраткан, яраткан ул ясаган сезгә җирне уңайлы итеп, уңайлы итеп яшь йөрегез аны кырларында. Ул биргән ризыклардан ризыклан ризыкланыгыз һәм онытмагыз аңарга сезнең кайтуыгыз. Кыскача гына бер аятта күп нәрсәләр безгә аңлатыла. Аллаһ Тәгалә җирне безгә кыен дип яратмаган. Әгәр дә ниндидер чикләр бар икән бу дөньяда, ул күп чикләр, ул чикләрнең күбесе кешеләр үзләре куйган чикләр. Аллаһ Тәгалә куйган чикләр түгел. Һәм күп вакытта, кызганычка каршы, Аллаһ Тәгалә куйган чикләрне кеше белеп тә бетерми, яисә беләсе дә килми, ә кешеләр куйган чикләрне бик каты сакларга тырышалар. Аллаһ Тәгалә җирне яраткан бөтен кешеләр өчен безгә җирне уңайлы итеп яраткан. Ләкин без анда менә болай Аллаһ Тәгалә әйткән кебек кәсеп кылып, ризыкланып яшәр өчен безгә тәрбия кирәк, ниндидер һөнәр кирәк һәм үзебезне тота белергә кирәк. Чөнки җир шарында без хәзер инде аның санын белеп тә бетерерлек түгел, 8 миллиардлап дип әйтәләр. Әгәр дә алар бер-берсе белән сөйләшә белми, аралаша белми, тота белми икән, үзегез беләсез, күрәсез бу дөньяда нәрсә килеп чыкканын. Ә дөреслектә Һәр кешегә Аллаһ Тәгалә ризыкны җитәрлек итеп җиткерә. Аллаһ Тәгалә бу дөньяга кешене барлыкка китерә икән, җан өрә икән, аның белән бергә аңарга да ризыгын билгеләп бирә. Шуңа күрә ниндидер бүлешүләргә монда сәбәп юк. Бүлешүләр кайдан килеп чыга? Тәрбия җитмәүдән. Бу дөньяны аңламаудан, Аллаһ Тәгаләнең белемен аңламаудан килеп чыга. Һәм тәрбия бирү, тагын бер күрсәтү әти-әнинең өстендә. Адәм баласы туганнан бирле аның аңарга шундый сыйфат бирелгән, ул өйрәнә. Әти-әнисе өйрәтмәсә, ул бүтән кешеләрдән өйрәнә. Шуңа күрә әтисенең вазыйфасы бигрәк тә, әнисенең дә, хәдистә килгән әтисенең вазыйфасы, вазыйфасына килгәндә, әтисенә хәерлерәк. Көндә баласын, баласын тәрбияләү хәерлерәк, көндә зур гына сәдака бирүгә караганда баласын тәрбияләү хәерлерәк. Чөнки сәдака белән ул кемгәдер ярдәм итә, әлбәттә. Аллаһтан ихтыяр гына ирешә, әлбәттә. Ләкин әгәр дә ул баласын тәрбияләмәсә, аның баласы тулы халыкларга зарар китерә торган, золым кыла торган бала булып үсергә мөмкин. Аңардан зарар күпкә күбрәк, сәдака биреп, ниндидер файда китергәнгә караганда. Шуңа күрә тагын бер тапкыр искә төшерәбез, балаларны тәрбияләү әти-әнинең өстендә зур вазыйфа, балигъ булганчага кадәр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә китерә бу турыда бер аятларны китереп китәбез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Әләм нәҗгәл ләһу гайнәйн ва лисанән ва шәфәтәйн ва һәдәйнәһун нәҗдәйн. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин менә мин сезгә бирмәдем ни тел, күзләрне һәм тел, тел, иреннәрне. Монда без аңларга тиеш, безнең күрү сәләте, сөйләү сәләтләре бирелгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Ләкин бу күзләргә нәрсә карарга, нәрсә карамаска, кайда керергә, кайда кермәскә, нәрсә сөйләргә, нәрсә сөйләмәскә, тәрбия кирәк. Үзеннән-үзе кеше Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелмәгән. Бирелгән, кем бирелгән? Әти-әнисе бирелгән. Нәрсә өчен? Аларга тәрбия бирер өчен. Шуңа күрә. Күп ишекләр ябылмасын, юллар ачылмасын өчен без балабызга бирергә кирәк тәрбия. Нәрсә сөйләргә була, нәрсә сөйләргә ярамый. Шуңардан карап безнең тормышыбызда я балаларыбыз уңышка яшәй, я юк. Мисал өчен, өйләнергә кирәк кешегә. Никахлашырга. Әгәр дә аларның вәлиенә, бездә, безнең диндә бит урамда сезнең белән танышырга ярамый дип, ярыймы дип сөйләшеп торырга ярамый инде, артыннан йөгерергә хатын-кызның. Безгә кирәк мөрәҗәгать итәргә вәлиенә. Ләкин без вәлиенә килеп мөрәҗәгать итәбез һәм сөйләшә белмибез. Һәм киләбез, гомумән менә күптән генә кабат имамнар өчен укылган иде, кабатлаган иде. Никах ул нәрсә ул? Договор инде килеп чыга, килешү. Хатын-кызны җенси яктан куллану. Шулай дип барып әйтсә кеше, мин синең кызың белән килеп, мин синең белән килешү төзисе килә, синең кызыңны кулланасы килә. Алай дисәң, үзеңне кулланырга мөмкиннәр кызып китеп. Шуңа күрә бу сөйләшә белмәү. Бу асылында шулай, ләкин сөйләшә белү кергәч, исемләшә белүдән башлана, исемләшә белү, кайда ул кешенең өенә кергәч, кайсы бүлмәгә керергә, кайсы бүлмәсенә кермәскә, тота белү ул каян килә? Кунакка чакырдылар, ярар, Никахлашу буенча сине чакырдылар кунакка. Син бөтен бүлмәләрен карап йөри башладың, абзый, син моны күпмегә алдың, син моны кайчан төзедең, бу кырыен кыеграк ясагансың, бу кырыен мин ясарым, икенче төрлерәк иткән. Ул уйлый, минем, минем кызыма мондый ир кирәк микән? Моңа мин бу мондый иргә мин бирсәм кызымны, ул бит ярты елдан соң түзә алмыйча кайтачак минем яныма. Аннан соң Тагын бер проблема өстәләчәк, ничек аларны аерырга, ничек яңа уйлап, яңа егет табырга. Шуңа күрә сөйләшә белү бу чакта ишекне ачкан булыр иде, сөйләшә белмәү безнең өчен бер ишекне яба, икенче ишекне яба. Һәм эшкә урнашканда да без барып сөйләшеп алсак, шулай турыдан-туры, мин сиңа шуны эшлим, син менә кесәңдә акчаны чыгарасың да миңа саласың, ай беткәч, кара гына шунда бирми генә миңа кара. Андый эшчене бик, бик каты көтеп торалар, әлбәттә, бөтен җирдә, һәм, әлбәттә, андый эшчегә бик күп акчалар әзерләп куйганнар бирергә. Һәм аннан соң ул кеше аптырый, миңа нишләптер бу дөньяда Аллаһ Тәгалә юлларын ачмый. Юллар аңа ачылган, алда әйткәнчә, тел бирелгән, күзләр бирелгән, җитдирәк кирәкле җирне табырга, ләкин тәрбия генә җитми. Тәрбия, әти-әнинең вазыйфасы. Менә шундый хәлдә калмасын өчен, һәм ул Коръәндә дә килә, Аларны бөтенесен китерү безнең өстә түгел, бүгенге көндә минем өстә түгел. Мин сезгә кызыксындыру уяту һәм аңлату тәрбиянең мөһим икәнлеген. Ул каян алынган дигәндә, ул инде уйлап чыгарылган әйберләр түгел, чөнки Коръәндә күп җирдә килә, тәрбия буенча намек дип әйтик инде, я ачыктан-ачык, яисә шуңардан чыгып без үзебезгә ниндидер нәтиҗәләр ясарга тиеш. Мисал өчен, Ниса сүрәсендә килә, 86 нчы аятында, Сезгә сәлам бирәләр икән, сәламне кайтарыгыз шундый итеп, нәкъ шундый итеп, яисә артыгы белән. Бу нәрсә дигән сүз? Киметеп кайтару гөнаһ дигән сүз. Чөнки Коръәндә нәрсәдер кушыла икән, аны эшләмәү Гөнаһ. Аллаһ Тәгалә кушкан, без тәкәбберләр, без аны үтәмибез. Безгә әйттеләр икән, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Без җавап бирдек, Вә галәйкүм әссәлам. Килеп чыга, бер бер гөнаһ эшләдек. Аллаһ Тәгалә каршында бер гөнаһ, икенче кеше уйлый, бу мине хөрмәт итми. Шуңа күрә ул безгә ярдәм итәргә мөмкин булган бәлки кеше. Ул безне бәлки эшкә алыр иде, яисә аның кызына без өйләнергә мөмкин булыр иде. Менә шушы бер телебез сөйләй белмәү аркасында Без үзебезнең дәрәҗәбезне төшерәбез Аллаһ Тәгалә каршында һәм кешеләр каршысында. Шуңа күрә бәләкәй генә бу мисал Коръәндә, шуңардан чыгып акыллы кеше нинди үзенә нәтиҗә ясый? Миңа нәрсәдер эшлиләр икән, мин күбрәк эшләргә тиеш. Миңа нәрсә бирәләр икән, мин күбрәк кайтарып бирергә тиеш. Һәм инде икенче җирендә Коръәннең килә, шул тәрбия мисаллар, ул инде Нур сүрәсендә килә. Балаларыгыз балигълыкка ирешкәч, аларны өйрәтегез, кергәндә сорап керсеннәр. Кергәндә сорап керсеннәр, Аллаһ Тәгалә белүче. Чөнки бу бик мөһим, алар үзләре бәләкәй чакта йөгереп керә, йөгереп чыга, алар өчен чик юк. Ә балигъ булгач, балигъ нәрсә дигән сүз, алар аера башлыйлар. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Аңлатырга, кайда керергә ярый, кайда керергә ярамый. Әгәр дә шулай өйрәтсәләр, кунакка чакыргач та инде кеше тикшереп йөри башламый бөтен кешенең йортларын. Аның башында бар, бөтен җиргә керергә ярамый. Кайда рөхсәт булган, шунда гына керергә була. Амаллар инде алар бик күп һәм хәдисләрдә дә мисалларны китерергә күп итеп кенә була. Шуларның берсен генә китерәм. Мин инде монда максат Коръәндә эзләгез, тәрбиягә нигезләр, сез аларны әлбәттә табачаксыз. Хәдисләрдә эзләгез. Тәрбиягә нигезләр, әлбәттә, табачаксыз. Дөньяви тәрбия өчен дә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вәгазь сөйләп утырганда бер олы яшьтәге хәле инде бер чама булган кеше килгән, кереп килгән менә шул залга. Һәм аны тыңлап утырган, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи тыңлап утырган кешеләр ашыкмаганнар аңарга җир урын бирергә. Сораса, бәлки биргән дә булырлар. Эткәләп, төрткәләп, әгәр дә, мисал өчен, Гомәр радиаллаһу анһу килгән булса, бөтенесе качып урын биргән булырлар. Ә монда килгән зәгыйфь, олы яшьтәге кеше. Бирмәсәң дә була, каядыр табыр шунда, ул шунда урын, урын җитәрлек. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, бездән түгел, шулар кемнәр бәләкәйләргә карата мәрхәмәтле түгел һәм олыларга карата хөрмәт күрсәтә белмиләр. Шуңа күрә бу хәдистән без зур гына үзебездән нәтиҗәләр чыгара алабыз. Һәм иң мөһиме без беләбез, ул бит моны уйлап вәгазен тыңлап утыралар, килешеп утыралар икән, сәхабәләр радиаллаһу анһу булган. Ләкин пәйгамбәребез аларның тәрбиясе белән шулай ук шөгыльләнгән. Чөнки тәрбиясез кешене җитәкче итеп җибәргән булса, ул бүтән җиргә ислам диненә күп кенә зарарлар килгән булыр иде. Шуңа күрә иң беренче ул тәрбия белән шөгыльләнгән, кешеләргә яхшы мөнәсәбәттә, кешеләр белән сөйләшә белә, кешеләр белән мөнәсәбәтне оештыра белә торган кешеләрне генә куя торган булган җитәкче итеп. Һәм инде дөньяви мәсьәләләргә килгән, дөнья төренә килгәндә, иң беренче үзе белән кешеләр белән сөйләшү, кеше белән тоту һәм инде тагын шундый мөһим, мөһим тәрбиянең бер өлеше балаларга һөнәр бирү. Аллаһ Тәгалә кешеләрне төрле итеп яраткан. Һәр кешенең баласы үзенчәлекле. Һәр кешенең баласының үзенең сәләте бар. Кемдер оста сөйли, кемдер сөйләргә бик оста түгел, ләкин кулы белән бик оста эшли. Кемдер хайваннар белән булыша, кайгырта белә. Кемдер машиналар белән булыша, кемдер, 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 шулай сәләтләре күп. Әти-әнинең вазыйфасы Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан балага бирелгән шушы сәләтне ачу. Ача икән, ул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирен тормышка ашыруга ярдәмче килеп чыга, Аллаһ Тәгалә ярдәмче килеп чыга. Әгәр дә мин дә төзүче, син дә төзүче буласың, мин укытучы, син дә укытучы буласың икән, бәлки аның баласының икенче сәләте бар. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә биргән бүләкне яшерү килеп чыга, ачырга мөмкинчелек бирмәү. Шуңа күрә әти-әнинең өстендә баланың сәләтен күрү, сәләтен үстерү, Ирек, башта ирек бирү, ул үзен күрсәтсен өчен һәм инде күренгән сәләтләрен үстерү өстендә эшләү әти-әнинең шулай вазыйфасы булып тора. Һәм инде мин тәмамлыйм. Гомәр Владимировның мисалы белән күп кеше, күбебез аны белә кем дип инде, зур гәүдәле, катгый сөйли торган бер кеше. Аны күрүгә бөтен кеше кача, ул әйткән сүзне бөтен кеше кабул итә. Хөрмәт йөзеннән һәм курку йөзеннән дә икесе бергә. Ләкин ул андый гына кеше булганмы соң? Бу бик гадиләштерү килеп чыга. Әлбәттә, ул булган. Катгый кеше дә булган, сүзен дә әйтә белә торган кеше булган. Һәм инде зур гәүдәле кеше булган, динне куәтләү өстендә зур гына дәрәҗәле эшләр дә башкарган. Ләкин шуңарга өстәп, Гомәр радиаллаһу анһу булган белемле кеше. Ул вакытта яза белүче кешеләр әз булган. Һәм шуларның берсе аңа әтисе өйрәткән язу белүне, язу, уку язуны. Һәм ул ислам диненә бик зур ярдәм китергән үзенең яза белүләре белән. Мирас белемен карасакмы, ул кешеләргә мирас ничек бүлүне сынап бирә торган булган, мирас Гыйлемендә бар мирас дәресләрен үткәндә күрергә була, Гомәр радиаллаһу беренче мәсьәләсе, Гомәр радиаллаһу икенче мәсьәләсе, кайчан четерекле вакытлар булган, ул үзе чишеп бирә торган булган бу мәсьәләләрне. Чөнки ул булган грамотный кеше булган. Укый яза һәм башта шундый әйбәт эшли торган булган. Һәм инде ул зәкятны санап бирә торган булган. Ул бик, бик мөһим кешегә зәкятны дөрес түләү. Һәм инде ул Хәлифә булган вакытта, без беләбез, ислам дәүләте зур дәүләткә әйләнеп торган, әйләнгә әйләнгән һәм кирәк булган дәүләттә җитәкчелекне оештыруны һәм ул белемле булу сәбәпле оештырган делопроизводство әйтергә кирәк инде, кәгазь буенча эшләрне һәм менә бу бөтен дәүләтнең эшен оештырган әти, әтисе аңарга өйрәткән белеме Кушылган иман, иман, катгый, каты иман, ныклы иман һәм биргән тәрбия, Аллаһ Тәгаләнең юлында Гомәр радиаллаһу анһуга биргән бик зур мөмкинчелекләр динне куәтләү өчен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә дә насыйп итсен. Балаларыбызга тәрбия биргәндә иң беренче ныклы иман тәрбияләргә, балалар инде алар иман белән барлыкка килә, туалар бу дөньяга, саклап калырга иманнарын ныгытырга. Һәм дә Аллаһ Тәгалә безгә, балаларыбызга дөньяви тәрбия бирергә насыйп итсен. Һәм бу дөньяви тәрбиягә, дини тәрбиягә нигезләнеп, үзебез дә, балаларыбыз да ирешергә насыйп итсен Аллаһтан иң зур бүләк булган җәннәтләренә.